Быйылғы уку йылынан башлап башлангыч класс укучылары федераль бюджет аксаһына токлана. Иртәнге ашты бушлай ашаган укучыларның атасын хәзер адыктың сифаты борсый. Мәктәп менюһы нинди стандарттар буенча төзелә? Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Мәгариф һәм фән министрлыгының махсус укыту бүлеге итәкчесе Миләүшә Латыпова. Һаумыгыз. Шулай итеп, мәктәп ашханаһында ел башынан 7 генә үзгәрешләр булган шикелле быел. Быел 20-нче елда без федераль конкурста катнаштык бит инде. Шунда иң беренче был конкурс формасында булды, бик күп эшләр алып барылды. Безнең хөкүмәтебез тарафыннан бәләкәй күләмле мәктәптәр өчен 95 мәктәп безнең шундай, уларның бухгалтерия ашханалары юк иде, шуларга акча бүленде, 49 миллион акча. Һәм хәзерге көндә 1873 мәктәптә бөтәһендә дә ашханалар бар һәм ашату алып барыла. Ул дөйем әйткән вакытта безнең әлеге көндә 497 мең бала һәм шуның 476 меңе балаларның ашау туклануы менән тәэмин ителгән. Ул да булса 96,4% әлеге көндә. Былтыр күменнән сагыштырганда 7%-ка күбрәк. Димәк, хәзер республикалагы бер укучыла, башлангыч класс укучыла иртәнге ашык калмый, барыла туклана. Ул безнең 1-4 сыйныфтар укыган мәктәптәр ханы әзрәк. Бөтен мәктәпләрдә 1-4 класс балалары юк. Ул 1856 мәктәп, бөтәһендә дә балалар туклана. 224 мең бала 100% туклана бүгенге көндә. Мәктәптә туклана ул нисек оештырылган? Уку йорты үзе бешерәме, әллә ниндидер компания, аутсорсинг компаниялар килтерәме? Безнең республикала 2 төрле оештыру. Беренче 36 районда аутсорсинг компаниялар оештыра туклануды. 22 районда ул муниципаль берәмлектә үзләре мәктәптәр оештыралар туклануды һәм безнең 5 районда аутсорсинг компаниялар да бар һәм үзләре оештырып киләләр. Шундый күренешендә әле көндә. Димәк, 2 төрле туклану, бу туклану ул нинди стандарттар менән көйләнә? Талаптар нинди бу компанияларга һәм мәктәпләрнең үзләренә? Әлбәттә, талаптар бериш. Безнең өчен иң мөһиме баланың ашы баланслы, дөрес, һаулыгы өчен файдалы булырга тиеш. Шуның өчен мәктәп үзе оештырган хәлдә, аутсорсинг компания оештырган хәлдә талаптар бериш. Әлбәттә, аутсорсинг компанияларның үзләренең талаптары бар. Уларның әйтеп үтәһе килә, менә былтыр безнең 19-20 елда 100дән ашу аутсорсинг компания бар республика буенча. Әлеге көндә шул талаптар аркасында 50 генә аутсорсинг компания калды. Уларга талаптарды үтә алмайдар. Мәктәп, гыймум әйткәндә, белем бирү усактарында укыган балалар өчен ул талаптар бик җитди бит инде, контрольдә, күп органнар менән контрольдә. Шуның өчен аутсорсинг компаниялар кәмей, калалар ире, зур, шул талаптарга туры килгән генә аутсорсинг компаниялар. Шуннан тагы әйтеп китәһе килә, безнең республикала әлеге көндә ассоциация бар, аутсорсинг компания. Бу ассоциацияга иң зур, иң көчле аутсорсерлар ингән. Улар 26. Безнең менә 3 аутсорсерды аерып әйтеп китер идем. Шишмә аутсорсинг компанияһы, Гафури районыныкылар, икәвендә, Нефтекамскида. Уларның үзләренең емеш-елек үстерәләр, шуларды әзерләйләр балаларның ашату өчен. Онан башка уларның переработкалары бар һәм үзләре полуфабрикаттар эшләп, мәктәпләрдә ризык тәэмин итәләр. Бuna быелдан башлап башлангыч класс укучылары бушлай туклана башлана. Меню ниндидер үзгәрешләр кисердеме? Гомумән меню нисек төзелә? Менә безнең бит инде һәрбер республикага федераль күләмдән 778 миллион акча килде 2020 елда. 2021 елда бу хан 1,9 миллиард сум. Монда консолидир акча безнең республиканың да бар. Һәрбер балага исәпләгән вакытта 20 елда ул һәрбер балага 54 сумда 36 тиен тәшкил итә иде. Яңа елдан 1 январьдан ул 57 сумда 43 тиен. Ошол ханга эшләнгән менюлар булар. Ул 3 төрле меню безнең республикабызның
сауда һәм хезмәтләндерү министрлыгы караган социаль туклану идаралыгы менән эшләнгән меню. Был меню безнең республикабызның Роспотребнадзоры менән испатланган, министрлык менән испатланган. Шул өч төрле меню бөтә районнарга yetkерелде сентябрь айында, август айында. Димәк, хайлап алалар. Райондар үзләре хайлап алдылар һәм хәзерге көндә без әйтәбез инде безнең республикала бердәм меню реализоваться итә. Өч төрле тормышка ашырыламы, әллә берһен генә хайлап алганмы мәктәптәр? Район хайлап ала бер төрлеһен генә, район күләмендә бер генә төрле меню. Элекке кебек һәрбер мәктәптең үзенең менюһы, кайдалар бутка, кайдалар аш түгел хәзерге вакытта. Менә бер көндә, әгәр дә өченче төр меню була икән, мәсәлән, 5 районда ла шул көнне шул бер үк менюлар расланган адыктар. Ягъни 5 районда ла бер көндә иртән укучылар дөге буткаһын ашай, тары буткаһын ашай, башка төр буткаларда ашай инде. Ризык әзерләй торган азык-төлеккә нинди талаптар бар? Улар нинди стандарттар буенча тикшерелә? Әлбәттә, һәрбер азыкка стандарт бар. Менә безнең яңа елдан быел ит битендә безнең Меркурий аша үтә, оның кайдан алып бөтә этаптарын тикшерелә. Һәм яңа елдан безнең яңа Санпин керде 1 январдан 21 елдан. Ул Санпин буенча каралган инде Хаспи дигән программа, бөтә продукцияны шу программа үткәреп, уның сифатын тикшерү каралган. Бик ныклы күз астында тотыла, был бөтәһе менән дә иң беренче инде Роспотребнадзор менән. Шундай стандарттар, шундай талаптар үзара конкуренциялы көчле аутсорсинг компанияларның ата-әсәләрнең ризаһыдлыгы кайдан килеп сыга? Ул бешмәгән ит, алгы төстәге ит турында ла улар хәбәр итә. Бuna bunday сорактар кайдан килеп сыга? Bunday сорактар бар. Быелгы елда бит инде шундай резонанс күренештәр дә булды безнең республикала. Бұл күренештәрде без контрольга алып, һәрбер мәктәпкә айрым сыгып, тикшерү үткәрәбез. Бұл тикшерүдә безнең иң беренче сифат өчен безнең иң беренче җавап бирә. Әйтеп үткәнчә, Башкортстан Республикасының сауда һәм хезмәт күрсәтү министрлыгына караган социаль туклану идаралыгы, улар комиссия менән сыгалар, пробалар алалар, лаборатор рәвештә тикшерәләр. Бұл субъектив тикшерү түгел, объектив тикшерү. Һәрбер килеп сыккан шул ситуацияга баһа бирәләр. Ундай ситуацияларга гына түгел, улар планлы рәвештә тикшерү алып баралар һәм һәрбер мөрәҗәгатькә шундай тикшерү менән сыгалар. Шу социаль тукландыру идаралыгы. Кайда мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Министрлыкка мөрәҗәгать итәләрме ата-әсәләр? Безнең ата-әсәләр бөтә улар төрле җиргә мөрәҗәгать итәргә мөмкинлекләре бар. Уның өчен бит инде безнең Мәгариф министрлыгы менән 1 сентябрьдән кызыл линия эшләп килә. Ул кызыл линияга безнең әлеге көндә 700-дән ашу телефон шылтыратуы булды. Һәрбер һорауга җавап бирәбез ата-әсәләргә. Шундай сетерекле, катмарлы һораудар булса, уларны контрольга алып, тикшерү алып барабыз. Бу тикшерүдә без әлбәттә иң беренче шул әйтеп үткән социаль хезмәт күрсәтү идаралыгын үзебезгә ярдәм һорайбыз инде. Улар тикшерүгә сыгып, безгә баһа бирәләр. Һәм шуны әйтәләр, бер мөрәҗәгать министрлыкка килгән, җавапсыз калмай, һәрбер мөрәҗәгатькә без җавап бирергә тырышабыз. Шуннан башка безнең Мәгариф министрлыгында һәрбер юма көне, я булмаһа азнаның бер көнендә штаб эшләп килә, тукландыру буенча. Был ВКС форматында үтә. Бұл штабта безнең Мәгариф идаралыгы җитәкчеләре һәм дә технологлар катнаша, һәм азна күләмендә килгән шул авыр, сетерекле, проблемалы һорауларны, мөрәҗәгатьләрне без шунда конкретно хәл итәбез. Ата-әсәләр ничектер был сифат тикшергәндә катнаша аламы? Менә тагы бер яңалыкта әйтеп үтәйек. Безнең быелгы уку елының башынан алып һәрбер мәктәптең официаль сайтында булырга тиеш көндәлек испатланган меню. Ата-әсә менә балаһы кайтып әйтә, шуны ашаттылар, буны ашаттылар. Ата-әсә үзенең мәктәптең сайтына кереп, шул меню туры киләме балаһының әйтүенә,
әмма әллә алдаймы, төрле хәлләр була бит инде, шуны тикшерергә мөмкинлеге бар. Һәрбер мәктәптә ошондый бар. Әмма үдегез беләсезбез, безнең беренче яртылыкта укудың Дистан форматта үтте күп Дистан форматта эпидситуация яхшы булманы, без мәктәпкә кертмәдек берәүдә, шуның өчен ул ата-әсәләрнең ул хокукы реализация ителмәне, ә менә әлеге вакытта язып кына мәктәптәр асыла, без уйлайбыз, мәктәптәргә ата-әсәләр инеп, үзләре тикшереп, баһа бирһәләр, яхшырак буласак. Чөнки, мәсәлән, була бит, кайбер ата-әсәләр мәктәпкә барып та итмәйләр, язалар да язалар. Ул ата-әсәләр килеп үз күзләре белән күрһәләр, бәлки уларның күз караштары икенче үзгәрер иде. Шул моменты да бар. Мәктәпкә кергән, шул хокугы буенча килеп язылып тикшергән ата-әсәләр булган информацияны башка ата-әсәләргә дә yetkерергә тиештер. Үзе генә белеп калды түгел, безнең бит инде һәрбер мәктәптең, һәрбер класстың үзенең группаһы бар, шунда социаль сетьләрдә әүдем эшләй, бүген ата-әсәләр һәм укытучылар шулай. Әлеге вакытта ата-әсәләр менә безнең меню буенча күп кенә һораулар булды, балаларга охшамай, шул охшамай, был охшамай дип, күп кенә сифат буенча, һавык аш дип күп һораулар килә бит инде. Әлегелә безнең менә социаль туклану идаралыгы менән социаль селтәрләрдә анкетирование алып барылды. Шул ата-әсәләрнең теләктәрен игътибарга алып, яңа әлеге вакытта 4 вариантлы меню эшләнгән. Һәм ул меню Роспотребнадзор белән карала. Димәк, бушлай туклану бик охшап итмәй шулай да барыгына да. Әлбәттә, бу бушлай туклану дип әйтеп булмай, безнең шул момент бардыр, наверное, күп балалар өйдә тәмләткечләр белән тәмләтелгән аш-һауга, фастфуд аш-һауларга, газлы аш-һауларга өйрәнгәндәр. Тагы бер шуны әйтәһе килә, Мәгариф министрлыгы менән безнең күп эшләр алып бара, укытучылар менән да, укытучылар сыйныф сәгатьләрендә, сыйныфтан тыш сәгатьләрдә күп мероприятиялар баралар. Балаларга аш-һау тәмле генә булмай, аш-һау булырга тиеш файдалы дигән тема буенча. Үзебез дә тырышабыз, улар балаларның ашы тәмле лә булһын өчен, файдалы ла булһын өчен, һәм уларның һаулыктарына файдалы ла булһын өчен. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгының махсус укыту бүлеге итәкчесе Миләүшә Латыпова белән укучыларның мәктәптә туклануы турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.